Предлагаем включить в повестку дня сегодняшнего заседания вопрос о проекте федерального закона об общих принципах организации публичной власти в субъектах Российской Федерации. Бу мәсьәлә Дәүләт Советы утырышының көн тәртибенә өстәмә булып керде һәм иң беренче булып каралды. Сүз Россия Федерация субъектларында гавами хакимиятны оештыруның гомуми принциплары турында бара. Әлеге документка карата безнең депутатларның сораулары бар. На наш взгляд, отдельное положение законопроекта. Бу законның кайбер бүлекләре Россия Федерациясе Конституциясенә каршы килә. Ил Конституциясенә кертелгән федератив дәүләт принципларын боза. Дәүләт Советында федераль законнар 15 көн эчендә каралырга тиеш диелә. Ул айга бер тапкыр гына җыела. Установление общих принципов. Альберт Хабибуллин әйтүенчә, Дәүләт Советында бу мәсьәлә буенча Юрий Камалдинов җитәкчелегендә эшче төркем оештырылган. Алар проектны тирәнтен өйрәнер өчен берничә тапкыр җыелган инде. Бүген әлеге темага фикер алышмаска булдылар. Аңа Дәүләт Думасында каралганнан соң әйләнеп кайтачаклар. Не только от того, что меняется название президента, там, глава там, или высшего должностного лица. Этот законопроект в корне, Хабибуллин докладывал, он же в корне влезает в полномочия субъектов Российской Федерации, нарушая действующие нормы Российской Конституции. Нас заставляют нарушать российские нормы Конституции. После первого чтения в Госдуме нам придет законопроект, который мы вновь будем рассматривать. Очень верится, что сегодняшняя настороженность парламента республики и отклонение представленного закона позволит внести существенные изменения. Значит, тот закон Клишеса и Крашенинникова, который нам прислали Советом Законодательной Думы, а не Государственной Думы. Дәүләт Думасында канун проектын караганда бездән сайланган депутатларга актив катнашырга һәм Татарстан парламентының бу документка карата фикерен җиткерергә тиеш диделәр. Руслан Судинов, Фәйрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.